Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь, любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветросвист. Он был везде и всегда своим влюблял в себя целый свет. И гнал свой байк, а не лимузин. Таких друзей больше нет. И в гостиной при свечах он танцевал как бог, но зато менялся на глазах, только вспомнит шум дорог. Все, что имел, тут же тратил и за порог сделал шаг. Мой друг давал команду братьям, вверх поднимая кулак. Ты летящий вдаль, вдаль, ангел. Ты летящий вдаль, вдаль, ангел. И один друг на все времена, немного таких среди нас. Ты летящий вдаль, беспечный ангел. Нюрболугар техниканы таптаатчылар көгөләһеннәреннән полный привод темир көйлөр күрәктәре 2-16 сылтанытылар. Быйылгы күрәк Легион автоклубтары тәччете Чугас Догор Атас Сергей Иванов, Сергейчик сырдык керегер тәрелдәне. Сергей Иванов нарок кабелләреннән Сергейчик Эдергал Агата автоспорт фаната булырын сохотчы күн сириттән күрәмбидә. Чугас киһиләрен сырдык атын үятитер сылтан доготтора үләләбит тәрелтәтә итене Сергейчик төртәспет Легион автоклуба. Быйылгы темир көйлөр күрәгән Сергей Иванов керегер тәрелдиләр. Мен Хамы улахан хиеним. Бу олоқтан туарабытын товарыстар онда үлеләбіт тәріттетін коллективі атын олын үйеті тәрі бұтарый бүк күрақта хилеріттен бүгін бұл бар бұтыттан чойдық бар бұтыттан улақандық астынан үйерен тұрабыт. Ото мен ол хиенім көннері то екерген мұғытынан белер көрері боллақпана бүгін бұл ағылдытығар кені таварыстара оны тәріттетін алаяттыта ақтыларыттан оғымдан әр көттотығар чақчы ота Чойдық өндебілдіқтік үделәбіт ғын алаппыт әбіттен үрдіған арсынның. Бөді о енім уақ болттын ең, мәйті қомыстығы рақам болттын ең, бүкіне атын үетітен бүгін бұйытын мұрағын ектіріттен. Тауым тұру аттан баста құлақаны бері болды. Онын да бұл бардыңы бұл барыларғар құлақан мақтал бүмілдері. Сергейчик жоңна электр сыгынынан амарак үкүйөр бушутунан билдире. Легион автоклуб теректерген бирин киресте эдер жоно сонна тута Виксанага кирен автоклуб теримиттер. Сергейчик өтө төрүчачы бу бигини кетер. Мен Алик Сергейчик Моисей булган хагаламыта. Оны көрөк тери каден олоктор муньо каден болугур. Оны төрүтенен Легион клубу терибипет. Төрдөн хагаламыта бастыгы көрөк канитен уже состав бар болута. Элбэх экипажтары тахар выпыт, он уже Нюрбаулугуттан эребол бака үлі-үліғанын бартынан керген, хунтары керген, чүріпчеттан хағылан, бастықы улақан көрек бүт чүріпчігі болбыта, он бары хаджипыт, он нараңы олаттартан хақал бата эпитемит республика күсті командаларын кәтірі тәңе кейсер болбыт, бастықы екіс местелері ғылатты хаджиттары олаттар, Менеме республикаға местеға тексті хаджибытым. Бұл полный привод ото хаңа олаттары, хаңа уазикта автомотоспортка олаттары тардавыт. Оны кылла қолықта Легион круг тәрелдебіте. Оны тәңе манны көріқті хені тәрер бұл бұпыт. Ото хыла хуруға дейін Нюрбалугар автомотоспорт бар болуқта
Кайдакта тени спорттан таарылы окта тенеме улакан хырыла үлелер төмүктеринен тени результаттар келелер. Күрәккә опсая иккили кихиләх 10 экипаж кыттыныла. Эрдәтәңге күрәктәр карьерга өрүскә ытыласыл җибу дебит боллактарына бу сырыга уолбут көлөннү барытылына. Жабу трасса экипажтарга күстәк тургуту болла. Полный период күрәк 2-нче ул таллактан тәреле бите. Бу 400 тәрәһенә булыр. Бу күрәккә быел бихәгә 10 экипаж кытында. Күрәк бәт открыто иде. Холта тәйнәттән беге Легион автоклуб товарищ Пет бирге Терещевит Ичапет Хергечик Хергевунов Хочу Болохтан былрын бар бите. Оны Ханамет, оны Ахтамет бу күрәгә булланы беге Хергечик Ханамет теридүт. Осаттан касты химактак болданы туамы ураталар бар булмады быел. Бу быел гетерен урататаден бу хердой дукуран көйлер уланнар жигнах үшө балардан ахри булды бут. Урку эдеңнәдәккә башты күрә колы бура карьерга булбыты. У такара хок карьерга. Ол кенттен келер күрәктәргә көйләргә инде уратчы бут. Онны холодыкка бу күрәк жажакчы Бадраны кәҗән күрәктә һәҗәлдер. Күрәк маңнайгы күнгөр экипажтар ориентирования колонын көрдүләр. Тәриячиләр картага рухидан бердик белеләрен барытын булан картыскага төһәрен дигәргәттеләр. Бу төһүмәккә күндәдәттән варлам команда тәңнәгын булбата. Иккис түһүмәгәнән дырак булла. Олимпийская системанан бу түһүмәккә коттор бу экипаж туаран истә. Бу түһүмәккә утарсачыларын бараларын кәннигәр калдыран юрбаттан берген команда кыйыр гөйн билләр. Үһүс түһүмәккә спринт манна тимир көрөнөр биремәгә көнөнән айыннадылар. Манна эмне берген команда тәңнәгән булпада. Жауына самай эрисилер түһүмәк супер экстрим болла. Риячилер бу түһүмәк касәмә час барыган сабаглабыттарада үс маңнайгы массына жөрә төһәсел жарсердә көөл оннугар уйдаран ким каяннинен биетеге булан сахоталата. Жауына калбыт сетте массына оборча бадараңга буктуган үле бөгөтөн үлелән күрәктәрен түмүктәдиләр. Бу түһүмәккә адреналин экипаж мохолдени билбәккә финишкә керән үгүз җаны сахотта.
амбастан мен машиналардах мен 2016 қолынан көрбүппүт. Отон ахара күчтәк убуттак ботакпыт. Ол хагана трасса манна голатакка үрехере булды. Асфальтны хиджер күрдүк эте. Онтон бу хилигаттан маннык бадараннах мәсә дикка. Манны ирге колу басты колуна хым. Хептин эттәккә тух бартородной тухтаны тугау. Бидданы улахан новороченный тухтаны этергелы блокировка тух мотор боростой. Мастаут тон Ата бу туак кадуара супер экстринга бастыгыннан келди, табарлардан энникиннен көтөдөн келди, тон туак эрел барды, осаментен трассагатта болунду, бу холор турбут линияга табитар кайдак болду. Тетергеле массына буталына диде. Хата муллуга кетен айынан келди. Атан туак устуктарда баалар холор туяс бут моменттерге барды. Баллар та. Огыра хата типит баллар эмби. Кинама хата күммиче аста жабат. Массына бутулуйт хата. Этенге. Аксыя кахыта күйүнөн Манатаханан быйылгы күрәккә штурманнар күрәктәре ытылыннан манна корулай кыбаш штурмана сородагы маңнайгынан торон кыйы өрөгөйн билля. Опсай түмүккә бары гыйлактар сыналак биристеринен итенне кубагынан арадаланылар. Манатаханан казбидеге башка аналаттар иңерелиниләр.